Менің фикірім бик көп нәрсеге өзгерді. Мен енді түні бойы елап шығып борчылырга мөмкин едім. Бүтін сірлеріңді де аларға әйтергә кирәк. Жырлы білмейсің дип әйткәннәр бар. А может, таксист булып эшләп карарсың? Минме? Ой, нечестно. Белми үзе дә кырәле, белми. 19 булсын. Минеке 18. Мин андый тапшыруда ТНВда амбиция деген нәрсә җитеп бетми минем качакта. Тагын 5нче тапшыру булса, без мәктәп син белән аерылышабыз. Сәлам дуслар, сезнең белән мин Айгөл Борханова һәм сез Килде китте шоу тапшыруының яңа чыгарылышын карыйсыз. Бездә бүген кунакта татар эстрадасының хахатушкасы, Татарстанның от казанган артисты Ләйсән Гыймаева. Сәлам, Ләйсән. Сәлам, Айгөл. Ләйсән Гыймаева татар эстрадасында зур урын алып торучы җырчы. 3 кыз бала әнисе булырмын дип уйлап та карамаган. Тормышка позитив карашта, бала чакта актриса булырга хыялланган. Кушкар йолдызлыгында туган. Шулкатты матур итеп әйттең, рәхмәт. Мен калса бу синең турында бик дөрестәдер, әйме? Дөрес инде, бу 3 көнлек дөньяда яшибез, анда да елап теге зарланып яшәсәң, нәрсә була инде ул? Дөрес әйтәсең, дөрес, әйе. Бүгенге көндә нәрсә белән яшисез? Нинди яңалыклар бар, бәлки проектлар бардыр? Менә хәзер тапшыруны төшереп бетергәч китәбез студияга, җыр яздырабыз. Бик матур җыр, бик теге хәзер бит инде популяр, элек җырланган җырларны яңартып җырлау. Менә нинди җыр икәнен әйтмим, ләкин бик популярный заманда матур шундый җыр иде ул. Шуны яңартабыз. Без бик көтеп калырбыз бу җырны. Оскар Усманов язган җыр ул. Әйе, дуслар, Шуны сезгә яңартабыз. Ярый, бик әйбәт. Ә кайчан чыгачак? Тиздән инде озак көттермибез хәзер бит инде җырлар. Тиз чыгарга тиеш. Теге тормыш агымы бик тиз. Әйе. Ярый, көтеп калабыз. Мен калса без менә шундый матур нотада синең белән кагыйдәләргә күчәргә әзер. Әзер кагыйдәләрне сөйләп китәм. Тыңлыйм. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслекә әйтергә яки гамәл кылырга. Синең 2 подсказкаң бар. Беренчесе, достыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа матур итеп күз кыссаң, мин 2 дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Син әзерме? Әзер, еш. Мин инде сиңа елмаеп утырам, сразу теге 2 дөрес булмаган җавапны алып ат дип. Әйе, ярый. Алайса, мен калса без дөресен дә әзер. Киттек, башлыйбыз. Беренче сорауга күчәбез. Кыш җырында кыш сүзе ничә тапкыр кабатлана икән? 26, 27, 28, 29. Ә нинди җыр соң кыш? Кыш. На-на-на-на-на. Хәтерлисезме икән? Юк. Миңа тун ал дип синән дә Булатка әйтәсең, 5 эштә эшләрсең дип. Перепевка ма әллә бу? Әйе. Хәтерләдем икән, 2 ел, 3 ел элек чыккан җыр бу. Менә анда куплетлары белән. Әйдә 26 булсын. Булсын 26. Каян белим инде мин аны. Әйе. Тиз сөйләдек, безгә шулай кирәк, бик әйбәт. Җавапны алдык, һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Юк, 29. Эй, Аллага шөкер. Әз генә ялгышканмын. Әйе, әз генә. Кыш, миңа яңасын кирәк. Ә мин монда при чем? Кыш, ә син минем ирем. Күчәбез дөреслеккә гамәлгә киттек. Ура! Менә беренче чыкканчык булды. Беренче булып нәрсә сөйлисең? Дөреслекме, гамәлме? Дөреслекме, гамәлме? Әйе. Әйдә дөреслек. Дөреслек яклы һәрвакыт. Әйе. Ярый, башладык дөреслектән. Еллар барышы буенча синең фикерең нәрсәгә үзгәрде? Мәсәлән, бала тапканчы хатын кыз уйларга мөмкин. Мин һаман үземне карап кына йөрәячәкмен, бизәнеп йөрәячәкмен, чәчләрем минем матур булачак идеяме, мәсәлән. Инде дөреслеккә килгәндә, аның вакыты да җитмәскә мөмкин әлеге эшләргә. Менә шул тормыш барышы буенча нәрсәгә синең фикерең үзгәрде? Ой, минем фикерем бик күп нәрсәгә үзгәрде. Бер кашан да уйламаган идем, менә ничек дип әйтим инде. Гомумән, әни булганчы мин уйламаган идем, минем 3 кызым булыр дип әйме. 3 кызга менә бит инде үз үрнәгендә күрсәтергә кирәк, ничек дөрес эшләргә, нәрсәне дөрес эшләргә, нәрсәне эшләмәскә. Менә гомумән мин уйлаган идем, әле кияүгә чыкканчы 2 улым булыр дип уйлаган. Ничек тирмә шуга хыялланадыр инде. Әйе. Менә миңа Аллаһ Тәгалә 3 кыз бирде. Ничек барып куйган? Әйе.
Барсы да шундан башланды инде беренче тапкыр әни булудан бит инде гомумән Инде. хатын кызның бит инде дөньясы аст өскә әйләнә дигәндәй тормышы бик теге гомумән үзгәрә. Әйе. Бер кайчан да уйламаган идем, теге мин балачакта физкультураны яратмый идем. Хәзер кирәк була башлады. Арттан беренче килә идем йөгергәндә дә, әйткәндә дә теге эшлеләр дә алганым бар, хәтта физкультура гына бит инде ул. Мин аннарсын беренче кызым туганнан соң бик күп авырлык җыйдым. Ялгышмасам 25 килограммы, 20-ме. Менә шуны кире инде теге фигурага кире кайтыр өчен анда инде спорт залга йөрдем. Анда инде теге гантельләрдә күтәреп, анда нәрсә генә эшләмәдем инде. Алма ашап, суда пешкән боткалар ашап, менә ул турыда шулай инде теге. Уйламаган идем. Уйламаган идем, Шулай булыр дип, әйе. Тагын нәрсә уйламаган. Тагын берәр нәрсә булыр микән? Социаль челтәрләр алып барамын дип бер кашында уйламаган Шулаймы идем. ни? Әйе. Элек миңа калса ул кирәкмәгән дә шикелле тоелгандыр, име? Элегрәк без бит инде теге эстрадага аяк баскан вакытларда ул хәтле бит инде популярный түгел иде. Хәзерге социаль челтәрләр башланып кына килә идеме соң инде. Әйе. Менә шулай камераны кушып, үземне үзем төшереп утырырмын дип гомергә дә уйламаган идем, чөнки мин гомумән вообще кеше белән сөйләшергә теге ничек дип әйтим, кыргырак дип әйтим, балачактан шундыйрак булдым инде. Бик ялшан идем, тыйнак идем. Булай иттереп, менә шулай хәзер бит инде без теге төрле видеолар төшерәбез, кызыклар күрсәтәбез. Гомумән уйламаган идем, менә шулай булыр дип. Әйе, халык белән телефон аша сөйләшеп, әйбәт телефон бус итеп күреп үзеңне. Шулай инде менә ничек барып куя бит. Миңа калса бу социаль челтәрләр безнең хәзер барыбызга да кирәкле нәрсә. Менә үзеңнең ничек дип әйтим, шәхесеңне үстерер өчен бик шәп инструмент. Кирәк тә ул халыкка бигрәк тә без бит инде гел күз алдында булгач, тамашачы белән ул бит инде бер элемтәдә тору. Әйе, Бик кирәкле. Ансы да рәхәт инде, әйе. Хейтерлары да булсын, яратучылары да булсын. Булсыннар. Күбрәк язылсыннар. Менә ансы да инде тормышта шулай хейтерлар элекрәк теге яшьрәк вакытта ниндер сүз әйтсәләр, теге хейт әйтсәләр, анда җырлый белмисең, анда туда-сюда дип әйткәннәр бар инде ни. Мин инде төне буе елап чыгып борчылырга мөмкин иде, әйме? Хәзер юк, мин аны берсеннән бер кулактан керә, икенчесеннән чыга. Бар дип тә белмим. Рәхмәт, бик зур шунда ачык итеп җавап бердең. Син белән күчәбез киләсе сорауга. ВКонтакте социаль челтәрендәге рәсми төркемегездә синең турында ничә җөмлә язылган? Анда һәрберегезнең описаниесе бар. Синең турында ничә җөмлә язылган икән? 5, 6, 7 яки 8. Ну, безнең группа булгач инде, официаль төркем булгач, минем турда күп язылгандыр инде, иң күбен сөйлим 8. Шулай сөйләсәң. Түгел шулай беләсеңме? Мин белмим, сөйлим. Сөйлибез, диме? Ярый, сөйләде һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Дөрес, 8. 8. Булатныкы беләсеңме ничә турында? Ничә җөмлә язылган Булат турында? 3. Нишләп алай? Белмим. Бәлки ул узун-узун җөмләләр өттерә ашадыр? Юк. Менә шундый кичкенә җөмләләр бар, 3 җөмлә язган. Миңа калса, моны Булат сине мактап язган да. Джентльмен була. Һәм үзенә 3 кенә җөмлә калдырган. Рәхмәт әйтермен. Без синең белән дөрес җавап бирдек. Бик әйбәт, бик яхшы. Күчәбез киләсе сорауга. Яратмыйсың, яратам дигән җырның клибында 2 минутның 10 секундында син нинди төстәге киемдә? Менә шундый сорау. Алса төстәге, тән төстәге, сары төстәге, кызыл төстәге. Ой, Әйдә, біз аны искә төшерик. Әйдә, искә төшерик. Мин анда Фифуни образында бит инде кызыл шляпа, кызыл комбинезоннан идеме? Булай теге үй күренешләрен төшергәндә, белмим, нинди күлмәк кидем икән. Ну, әйдә, бу кызыл төстәге сөйлик әле, чөнки анда клип барышында бик күп тапкыр чыгып керәм мин анда. Кызылдан. Тапкыр. Шуңа шул ярый җавапны алдык һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Юк, шул тән төсендәге күлмәктә иде. Монда җавапның фотосы да чыкмыймы? Тән төсендәге. Миңа хәҗ яза буламы? Әйе, хәзер син белән рәхәтләнеп күчәбез, дөреслеккә кәгамәлгә киттек. Киләсе булып нәрсә сөйләбез? Дөреслекме, гамәлме?
Дөрөслек булды бит инде, гамәл сөйләп. Әйдә гамәл сөйлә, кой бик яратам мин гамәлләрне. Киттек. Без хәзер Таңсуга шалтыратабыз. Һәм аңа әйтәбез, кызым 20 меңгә биреп тора, әле миңа әтиеңә бүләк аласы бар дип. Әтиеңнән акча сорасы килми? Синнән генә сорап торыйм дип. Әйме? Ничек чыгар икән ситуация? Шунлап шалтыратабыз. Ул хәзер дәрестә? Ул хәзер дәрестә. Без аңа шалтыраталмыйбыз дип уйлыйсың. Юк, аның акчасы да юк. Ну, менә ничек тә булса чыгарга тиеш инде ул аннан әлеге ситуациядә. Так, әтиең белән безнең 9 майда никах көне. Дип әйтсәм буламы шулай? Менә бик әйбәт. Әйе. Май бәйрәмнәрендә никах көне. Әйе. Шалтыратам? Әйе, әйдәгез. Шалтыратабыз. Киңәш сорыйм типа. Әйе. Бәлки ул бирәлер. Бәлки киңәш. Алло. Кызым, привет. Сәламәнем. Ничек хәлләрең? Әйбәт, университетта мин. Сез Ярар, без әйбәт. Карале беләсең нәрсә уйлаганым? Әтиең белән минем тиздән бит инде май бәйрәмнәрендә никах көне җитәйме? Әйе. Ну, никах көне, той көне инде. Бүләк алырга уйлаган идем инде. Ул кыйммәт 20 мең тора менә. Әтигәме бүләк. Әйе, киңәш бирә алмыйсың ул 20 меңне кайдан алыйм икән? Синең бит инде юк запасларың, әйме? Минем юк шулай, я. Кайын алыргамы? Әйе, син миңа таба алмыйсыңмы 20 мең акча? Бәлки әбекәйнең теплицадан чәчәкләрне алып сатыргадыр сиңа. Рәнги базарда. Не, әбиең теплицада чәчәкләр юк бит. Букшада может. Ну, юк әле Юк, да, как чәчәкләр будто үсеп күргән чыкмады. идем. Күргән идең? Ну, алайса, Аны кем сатасың, синме, минме? Әбиеңме? син, конечно. Мин? А может, таксист булып эшләп карарсың? Минме? Әйе. Юк, инде миңа килешмәс бит таксист булып эшләргә. Ну, ишәргә инде. Акча кирәк бит. Тагын нинди вариантлар бар? Булырга кирәк инде. 20 мең. Хәзер Бәлки Зифада бардыр? Зифада Бар. шуның хәтле акча бар? Бәлки бардыр. Копилкасындаймы? Әйе. Әйдә сорап Может, карарым. Зейнәптә дә бар. Ярар. Сора давай. Ярар, рәхмәт, кызым. Пока. Конечно. Давай. Ул сезнең съемкада икән белмиме? Юк. Менә яшьләр югалып калмый. Әйе, югалып калмый. Эшмәкәрлек нәрсәсе бар монда? Жилкасы дип әйткәймәл. Чәчәк сат. Ил таксист булып эшләни. Бердә белмим шул дип җибекләнеп тормады, кара. Уйлап чыгара. Менә бу бит инде сезнең тәрбиягә шулай ук. Шулай Ничек инде. тәртибе Ну, бу? безнең генә түгел, замана тәрбиясе Замана инде ул. тәрбиясе инде, Әйе. Бардык ситуациядан чыгып ди. Бик күңелле булды бу. Ярый, бик әйбәт, рәхмәт сезгә менә шундый матур шәп кызыгыз өчен. Таңсуны без дә көтеп калабыз. Алла бирсә, һәм күчәбез киләсе торага киттек. Без хәзер сиңа бер үзек күрсәтәчәкбез. Әлеге үзек Ир плюс хатын дигән скетч шоуыздан бер үзек булачак. Һәм әлеге үзек әлеге тапшыруның ничәнче чыгарылышыннан икәнен сиңа әйтергә кирәк булачак безгә. Синең җавап вариантларың 4, 5, 6 яки 7нче чыгарылыш микән бу? Ярар, яхшы. Әйе. Карыйбыз. Карыйбыз, әйе. Булат, Сезгә нәрсә кирәк? миңа бушка бер билет бирә алмассың микән? Юк, бездә юк. Шәп монтаж ясаган бу. Бик әйбәт. Әйе, хәтерләргә кайттык. Менә ничәнче чыгарылыш икән? Дөресен әйткәндә белмим. Әйдә, булсын ул 6 яки 7. 7 булсын. Булсын 7, матур сан сөйләпсеме? Сөйләдек һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. 5нче чыгарылыш. 5нче. Әйе. Шундый рәхәт әлеге скетчларны карау. Менә сезгә әзерләнгәндә бик рәхәтләнеп мин әзерләндем. Көлдем дә, әзрәк моңсуландым да. Шундый әйтәм, менә шулай итеп, сез бит әле үз башыгыздан чыккан идеялар бит инде бу, әйме, Булатныкыннан, синекеннән. Һәм беләсеңме нәрсәне мин үземә отып алдым. Менә бу сезнең барлык скетч шоуларыгыз гомумән интернет шелтәрләрендә беренче идеялар дип әйтәсем килә минем. Чөнки менә бу кыска видеолар ул вайннар дип атала башлады аннарасан. Алар күбәйделәр, ләкин сез теге беренче адым ясаучылар дип әйтәсем килә. Дөрес, анарсын истәп шуны да әйтәсе килә.
алар әле безнең иң беренчеләре шундый 10 минут ялгышмасам, шундый озын итеп төшерә идек без аны. Бер менә спектакль кебек итеп инде шулай озак көне буена съемкалар ясый идек. Аңа бит әле вакыт сарыф итәсең. Аннан соң да сезнең челленджларыгыз да бар. Гаилә белән анда кызларыгызныкы да челленджлар эмес сезнең YouTube каналыгызда инде. Менә ул да бик блогерларча. Дигәйбет. Рәхмәт. Мойлап куйдым да мин, күчәбез дөресәк гамәлгә. Киттек. Лейсан, хәзер нәрсә сөйлибез? Дөреслекме гамәл? Дөрестлек. Дөреслекне сөйлибез. Хәзерге вакытта сез ТНВ-да эшлисез. ТНВ-да эшләү сезгә ничек? Һәм гомумән ничек башланып китте бу ТНВ-да эшләү? ТНВ-да эшләү минем өчен бик җаваплы булды. Мин башта куркып калдым. Булатның инде аның андый тапшыру үткәрүдә тәҗрибәсе бар иде. Безгә инде икебезгә тәкъдим булгаштын. Мин андый тапшыруда ТНВ-да дим коя инде мин шундый теге үземнең амбиция дигән нәрсә җитеп бетми минем кайчакта. Курку, җаваплылык хис иттем инде. Анарсын инде кирип киткәчтен шундый рәхәт икән, шундый күңелле, гомумән башка төрле юнәлеш минем өчен. Беләсең, ул ничек дип әйтим, аны кешегә бит инде без шундый күңелле, шундый уен формасында итеп күрсәтәбез, әйме? Ләкин без теге көне буе төшерәбез, без Булат белән хәтта шул хәтле теге бер-беребезгә шулай нервын читтә башлыйбыз. Мәйтәм, тагын 4 тапшыру төшерәбез көнгә. Айлыкны төшереп куябыз. Мәйтәм, тагын 5нче тапшыру булса, без мәйтәм син белән аерылышабыз. Шунлап, шул хәтле ачу чыккан моментлары бар. Мин аны бүлдерергә мөмкинмен. Ул мине бүлдерә. Мин аңа азрак характер күрсәтеп алам инде теге бар әйтәсе килә бит, хатын-кыз әйтмеш тора алмый. Шуңа күрә эмоциональ булгачтан әйтә куясы килә, дөрес әйтә. Әле мин бу турыда бер җирдә дә әйткәнем юк. Шуңа шаварыгыз рәсем килеп китте. Ярый, менә бу тапшыру инде үзегезнеке, сез генә аны алып барасыз, әмма сезгә кунаклар килә, һәм инде кунакларның авырлары да бар. Кайсылары күбрәк? Авыр эшләргә авыр булганнармы, яки инде җиңел кешеләр күбрәкме татар эстрадасында дип әйтик? Эстрада дигәч бит инде күпләр теге шаярып, көлеп, елмаеп, теге сөйләшеп, шундый җырчылар гына бар дип уйлыйлар бит инде. Юк. Студияга килгәчтен ул камера эшләмәгән вакытта бер төрле булырга мөмкин. Камераны кушкачтан гомумән икенче төрлегә әйләнә. Бик теге ачыласы килмәгән кешеләр дә була, кунаклар да була. Шулай ук ашарга пешерә белми торган кунаклар да була. Бигрәк тә хатын-кызлар арасында. Алар белән эшлисез. Алар белән эшлибез. Әзрәк кенә подсказка биреп инде, шулай итеп. Мин гомумән минем принцип бу тапшыруда. Елмаеп, көлеп, сораулар биреп, әз генә булышу. Менә минем принцип шул, килгән кунакны күп итеп, нык итеп аның бөтен ниен теге пешерә белү осталыгын, сөйли белү осталыгын күрсәтәсе килә бит инде, әйме? Пешерә белмәгән очракта инде камералар сүнгән вакытта мин әз генә әйтәм, моны булай иттереп булгатта, әйтәм, камераны шулайрак иттереп җәйдә, дип инде анар булышам инде әлбәттә. Чөнки югалып калган кешеләр дә була. Этәреп инде алар өчен җанатып, аларга булышасың. Блогерлар турында шулай ук бер икесе әйтәсе килә. Блогерларны без өйрәнгән бит инде теге телефоннан үзләрен төшереп йөриләр, ха-ха янда. Камера каршында, телевидениедә аргымән башка төрле. Алар югалып кала торган гадәтләре бар ие. Шуңа күрә, ул яктан инде Булат, конечно, Булатның тәҗрибәсе күбрәк, ул инде күбрәк булыша аларга. Кеше белән эшләгән. Ярдәм итеп җибәрә, Мен калса, менә бу блогерлар дигәннән, алар бит инде телефон белән генә эш итәләр. Алар штативка куялар да шул кичкенә телефон, кичкенә камера, әйме? Ә монда бит ничә 4-5 камера булырга мөмкин. Утлар монда икенче төрле, гомумән икенче җир. Шуңа күрә мен калса алар югалып калалардыр инде. Менә син әйттең, блогерлыкны башлау сиңа кыен иде дип, әйме? Теге телефон белән сөйләшү. Ә менә бит син шулай ук сәхнәдә йөргән кеше, сәхнәгә чыгып, кеше алдында җырлаган кеше. Ни өчен шулай дип? Юк, ул сәхнәдә җырлау бер төрле, ә менә сөйләүгә килгәндә кеше белән
ихласлылык кирәк бит инде. Иә. Үзеңнең подписчикларың белән ихлас булу, әйме? Бүтән серләреңне дә аларга әйтергә кирәк. Әгәр дә чынлап та алар ягыннан отдача булсын дисәң, ничектер менә чын булырга кирәк. Ә мин белмим, ул гадәт бәлки тәрбиядән киләдер. Бәлки чактан ук ничектер безнең өйдән бер нәрсәне чыгармаска дигән, әйме? Менә шундый гадәт, шундый тәрбия, шундый ничектер әзрәк балаларны басыбрак туру кебек булды микән ул безнең әти-әнине ягыннан инде. Бигрәк тә әти ягыннан булгандыр инде. Шуннан киләдер. Сикеренмә, шук булма, күрсәтмә. Әйе. Шуны тәрбия мин дә аңлыйм. Хәзер менә миңа беркем дә алай дип әйтергә әйтми дә, әйтсә дә мин аңа эшемдә пошмый, игътибар да итмим, һәр нәрсә әйтсеннәр. Менә мин үскәч, бөтен әйберне күрсәтәм. Шулай булган иде. Ярый, бик зур рәхмәт. Шундый ачык итеп җавап бирдең, син тыңлау шундый рәхәт. Без синең күчәбез киләсе сорауга. Яшьлегем шишмәләре җырында нинди аккорд юк? А аккорды, С аккорды, Е аккорды, Г аккорды. Яшьлегем шишмәләре. Әлеге җырны яңартып яздырдыгыз, име? Шундый матур ул. Шулай ук теге заманча әйттереп, ул инде 24нче елда чыкты, дип беләм. Яшьлегем шишмәләре. Бу җыр 2003. Юк, беләм, яңартып язылган. Яңартып язылганы, 23ме, 24нче елда. Ул яңа сулыш алды. Так. Син гомумән гитарада уйный беләсең, ләкин әз, әйме? Бер-ике җырны уйный беләм, яшьлегем шишмәләрен беләм мин. Менә анда аккордлар беләсең. Ля минорда бит инде ул җыр. Бу А бит инде безнең ля минор, әйме? Дөресен әйткәндә мин бит инде укып бетергәнгә дә бик күп еллар. Безнең подкастлар бар. Ну да икене алып атыйк. Икене алып атыйк. Икенче җавапны алып атыйк. Ну мин монда мин сөйләм кайсын без алып атабыз дигән. Шәмри? Инде әлбәттә син миңа елмаясың аны. Сөйләм. Менә миңа матур елмайдылар. Монда күргәнегезчә без ике дөресен җавапны алып атабыз һәм без алып атабыз. Өченчесен һәм дүртенчесен. Безнең кала беренче яки икенче җавап. Нигә алай? Менә шулай. Икесен алып аттың, ике калды. Беренче һәм икенче. Әйе. Кайсы дөрес түгел шуларның? Кайсы аккорд юк? Икенчесе юк. Икенчесе юк дигән җавапны алабыз. С аккорды юк дигән җавапны алабыз һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. А юк. Кит инде. Ничек инде А юк? AM. Анда бар, әйе, А аккорды юк. Ә мин А булгач АМ дип уйлап утырам, мәйтәм бер хәрефе генә куйганнар инде моны. Менә шунда иде. Нечестно. Андай сүзләрне бик күп ишетәм. Әлеге җырда аккордлар саны, әйме? АМ, Ф, Г, Е, С. Алар бөтенсе бар иде. Әйе, С, Г, Е бар иде. Әйе. А юк иде, АМ бар иде. Менә шундай хәлләр. Күчәбез дөреслеккә кәмәлгә киттек. Нәрсә сөйлибез? Дөрестән эшлибез әле без. Дөрестә сорауга җавап бирәбез. Дөрестен сөйлибез. Менә бу синең икенче дөрестлек була хәзер, әйме? Өченче ялгышканда, тагын бер ялгышканда гамәл сөйләргә кирәк булачак. Яра. Гамәл көтеп торсын әле. Дөреслеккә сорау бирәм. Кыскасын әйтим. Реклама, сезнең социаль эшләрләрегездә реклама бар, әйме? Һәм әлеге рекламадан гаиләгезгә ничә сум керә? Әйтеп торас килми шул. Реклама юк, кыйммәт алмыйбыз. Реклама юк дип әйтәм, реклама юк. Реклама юк. Реклама түгел ул. Юк, мин үзем кия, берсеннән дә алмыйм, юк шалмыйм дип. Юк, чынлап та, мин бит чын блогер түгел, реклама белән генә яшәргә. Мин әйтмим, син реклама белән генә яшәсен дип. Миңа акчасы кирәк, сумы кирәк. Юк, Без аның диапазонын әйтә алабыз. Булау. Җитми ул миңа. Күбрәк куй. Күбрәк
булса, шулай ук без статистикага карыйбыз бит инде. Әйе. Статистикага күбрәк караулар булса, күбрәк сорыйбыз. Караулар уртача гына булса, анда бәясе дә шулай гына булып чыгай. Әйтәсең килмин дим. Бара, кырыга китә. Әйдә диапазонын әйтик. Миңа точно суммасы булмаса да ярый. Мәсәлән, 10 меңнән 100 меңгә кадәр. Шулай булсын әйдә. 100 меңдә булганы бар. Бар. Бик әйбәт. Күбрәк тә булганы бар. 200. Бул да күши гамәлгә манда сендерсен. Бигрәк рәхәт булып китте. Бик әйбәт, бик рәхәт. Аллага шөкер, шулай барсын, рекламаларыгыз күп булсын. Һәм инде гаиләгез тагын да баясын. Рәхмәт. Күчәбез. Күчәбез Хәзер киләсез. бетә диләр бит инде, рекламаны ярамаячак. Реклама шул. Менә шул проблема белән ничек яшәячәксез? Сез бит шулай блогерлар, әйе. Ну, ул бит әле, ул программа, ул закон бит әле гамәлдә түгел. Әйе. Гамәлгә кергәч, Элек эшлибез ни? әйе, берәр нәрсә уйлап чыгарырлар әле шунда. Әйе. Әле безнең бар Telegram, бар безнең ВКонтакте, Әйе. үзебезнекеләр. Шуңа ВКонтактены үстерәбез хәзер. Әйе. Менә анда да бик әйбәт карыйлар. Дуслар, сез дә безне ВКонтакте социаль челләрендә карагыз, комментарийларда языгыз. Ә без сезнең белән күчәбез киләсе сорауга. Бик элек Булат сине татар радиосына чакырып, Алиас уйнатырды. Әйме? Нәрсә уйна? Алиас дигән уен, ул анда сүзләр белән аңлатырга кирәк әлеге уенда. Бәлки сез аны хәтерләмисездер, әлбәттә, әйме? Әлеге Алиас уенында нинди сүз әйтелмәде, нинди сүз аңлаттырылмады. Нинди уен икән дә Үлчәү, ушак, тәрәзә, тырма. Каян уйлап таптың син бу сорауларны? Менә рәхәтләнеп барысын да казып чыгардым. Нәрсә дигән уен икән хотя бы әйт. Менә Алиас дип атала ул, әйме? Анда сүзләр бирелә, мәсәлән, сиңа Булат әйтә, булсын ди ушак дигән сүз әйтә. Ул сиңа аны аңлата. Менә без анда утынны кайдыр куябыз да ул яна. Менә ул нәрсә? Исен әйтәсең, ушак дисең. Син аны атасың инде ул сүзне. Менә анда нинди сүз бирелмәде? Кайсы сүз бирелмәде? Берсе генә әйме? Әйе, берсе генә, әйе. Үлчәү, ушак, тәрәзә яки тырма. Тырма булсын. Тырма булсын. Алдык җавапны. Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Юк, тәрәзә дигән сүз юк иде. Әйе. Анда Булат аңлатты. Менә син урамга нәрсә аша карыйсың дип әйтте. Син тәрәзә дисең. Юк, тәрәзә түгел, тәрәзә нәрсәдән эшләнгән ди. Дип әйтте дә пыялады. Менә шул дөрес җавап булды. Шуңа күрә мин тәрәзә сүзен алдым инде. Менә шундый хәлләр. Күчәбез дөреслеккә гамәлгә киттек. Хәзер инде без сайламыйбыз. Мин сиңа үзем әйтәм, без синең Гамәл булырга тиеш инде. гамәл сайлыйбыз. Әйе, гамәл сайлыйбыз һәм шалтырату булмасын, әйме? Әле шалтырату булмасын, без синең белән хәзер Булат белән парлы бер бирим ясыйбыз. Киттек? Парлы биримгә күчәбез. Булатны монда чакырабыз. Димәк, Булат хәзер студияда. Ләйсән, син хәзер Булатка сорау биреп, Булат сиңа Ләйсәнгә сорау биреп, бер-берегезнең элемтәсен тикшерәбез. Сезнең кулларыгызда такталар бар. Әлеге такталарга җавапларны язырга кирәк булачак. Сораулар бер-берегез турында да булырга мөмкин, балаларыгыз турында да булырга мөмкин. Гомумән, нинди сорау сорыйсыгыз килә? Шундый сорау, әйме? Кемнең җавабы дөрес була икән, шуңа бал бирәбез. Мәсәлән, Булат сорый сорау, әйме? Җавабын язып куя тактасына. Һәм Ләйсән җавап бирә дә үзенең җавабын яза. Әгәр дә Ләйсән дөрес җавап бирә икән, Ләйсәнгә бер бал бирәбез. Һәрберегездән бер 5 сорау. Кем башлый? Син сорыйсың, Айда? Әйдә, мин башлыйм. Сора. Без төшерәбез Кызган Казан тапшыруын. Әйе. ТНВда, безнең студияда артта нинди экран, нинди төстә? Инде бер төстә генә түгел бит инде ул. Основной төстә нинди төстә? Син күрсәтимме? Әзерме? Син әзерме? Димәк, күрсәтәбез. Яшел, фиолетовый. Шулай белә? Булат абый бал җыймый. Анда теге подсветкалар белән бутадым инде мин. Димәк, Кара сиара. Димәк, яшел төстә. яшел төстә дөресе. Әйе. Кара әле чынлап та. Хәзер Булат сорый. Ярар. Мин сорыйм әле, хәтерлим икән чынлап та. Менә безнең Таңсубызның беренче укчысының исеме очыцасы ничек? Ну-ка, яз әле. Тикшерәм мин аны хәзер. Хәтерлим икән.
Исемен хәтерлим. Отчествосы белән әйт. Нәм отчествосын хәтерлим бит. Белмим. Шулай ул. Булдымы? Экранда күрсәтсәгез дә була. Күрсәт. Монда, безгә. Кем? Зөлфия Илгизаровна. Елена Геннадьевна. Каян килгән инде Елена Геннадьевна? Каян андый кеше бөтенләй югая? Менә әни инде. Беренче укытучы. Әлегә 0-0 кала. Әйдә. Аха. Безнең 3нче кызыбыз Зәйнәп ничә айда тәпик китте? Яздыңмы син? Яздым. Бәрекәш. 9 айдамы ни? 9 айда китте. Каян тикшереп карап белеп була инде аны? Видеодан карапмы? Телефоннан күрсәтермен мин сиңа тәпик киткән вакытын. Шунмы икән? Әлегә шулай ук исәп 0-0. Так, хәзер мин сорап бирәмме? Әйе. Икенчесе. Так, карады. Инде сорау бирәгәсең сиңа дип. Язма, башта сорауңа бир. Жоқ, мен сұрауны береді, мен жауабын язып қойдым өзімдікін. Мин язмадым бит. Менің той балдағының размері неше? Бау. Туй балдағының. Ну, енді менә бұл бармақтағысы, менә бұл. Ну, әйдә, былай булсын. Күрсәтик. 25. Кетейінде аның қатты түгел. Мен бит қоя бұндай кішкене бармақларым. Нишесен 18 минеке? Шындап міне? Әйе, белми үзе дә каралым, белми. 19 болсан. Минеке 18. Жоқ, енді мен 21 ниттем анда аның қатты түгел. 21 или 19? 19. Сен өзің Барбар дә дұрыс түгел сенікі. Сенеке дә дұрыс түгел. 19 екен хаттарлайм енді мен аны. 19. Сен 20-ні бары көп яздың. Менә хәзер кибеткә чыгабыз да, Тикшертәбез. Тикшертәбез. Ничә дидең үзең? Дөрес булмаса, 19 ярар, 19. Булат Ләйсәнгә бер йөзек ала. Әйе. Болды сөйләштік. Все, сөйләштек. Сен 20-5 дедің, 19. Сен 19 дидең, мин 25 дидем. Әлегә исәп 0-0 кала. Ике сорау бирдек, тагын өченчесе хәзер. Безнең уртанчы кызыбыз Зифа ничәнче балалар бакчасына йөрде? Мен хәтерлим аны. Күрсәтәбез. Дөрес. Менә булды, Булат. Кем җитте саны садикка? Иң күбе. Мин йөртем. Иң күбе. Язифаны син бугай шулай яхшы яра. Чөнки мен иртән эшкә китәдер эшләргә анда. Сиңа каладыр яра. Әйдә сорауың ойла. Так. Ага. Безнең теге ни? Беренче квартираның теге саны, мен урамнан әйтмә просто. Саны кирәк йортныкы һәм квартирныкы. Хәтерлисеңме? Менә симлай ни ашаган яз, дефис аскар, башта. Саны яз, һәм монда квартира саны яз. Шушлай бугай. Ну, молодец. Афәрин. Хәтерле икән. Бергә бер исәп. Так, хәзер. Дүртенче сорау. Без синең белән танышканда, минем шәшем нинди төстә иде? Шәшемнең төсе. Ну, мине хәтерлим бит инде, аны ничек дип әйтерсең инде. Менә берән дөресен әйт. А? Дөресен әйт уйлап. Ничек дип атала икән ул? Язам эме? Намда язам. Тиз. Та. Мен әйтә алмыйм сезнең шәтегә. Син белән бит мен просто әйтә алмыйм сезнең. Ну, әйтәм магач, это Мен теге хына белән буйлар да инде. Һәм нинди күрсәт. Шатен буламыйды, крән буламыйды ничек. Ну, Рыжий. рыжий түгел бит инде аны хәтле. Рыжий түгел ул башка төс. Рыжий иде. Рыжий менә. Кит инде шу бисеме ташкамы шул рыжий белән. Юк, син күз алдына китергән рыжий төстә генә матур төсе. Бик матур. Әле ул вакытта да яшьлегем чишмәләрендә әлеге төс бит. Ну, инде, бunda рыжий түгел. Представляй, просто сүз әйтә белмим диген ничек икән. Булатка бал бирмибез. Бергә бер кала. Булат, синнән сорау.
Üçüncü сұрау. Так, мен сиңа син жырлағанда, оқыған вақытта, нинди жырға теге аккомпанемент ойнап азаплана идем. Азапланайдың. Асы мен үйрендім инде теге. Мен исемен оныттым инде Хания Ойнарға, Фәрхи ол жырына. репертуарынан ол. Исемен оныттым. Йо, анасы ойнарға үйрендім дейм. Ойнедірім аны мен сиңа. Әһә. Үйрендіге туры келді. Әзір ме? Әзір. Көрсетеміз. Әй. Әфәрин. Бірге 2. Бешінші сұрау. Соңғы сұрау. Кім жеңер екен? Мен ме? Әйе. Вала, ойлап та қарайсы. Yok, sen onu Көп ойлама сиңа bilmeyeceksin. келешмей. Bilmeyeceksin. Evet, bitin. Ярар әйдә, біз, мен бит инде 9 класстан соң шығып кеттім ауылдайма. Біз класста Неше бала идек? неше бала едік? Һәм менде сұрайын мısın сине шундый сұрау белән? Мен беләм сезне бөтенегезнең шәйен сез так. Син... Әйдә язсан. Тиз генә, давай. Менә булай бала, менә булсан. Әйдә. Раз, Әйдә, два, бикәш. три. Дөрес белмим деген була Башта беләсең. җидеп язмакчıyım. Әфәрин булды әйме? Бір Әйе. бал бирәбез Буладқа. Һәм соңғы сұрау Булат сездән. Хасин сұрасыңмы? 2-ге 2 әлегә исәп. 2-ге 2. Ә? 2-ге 2 әлегә исәп. Так, хәтерлисеңме синең, мен сине Кырымда бер кычкыртып алган идем. Әйе. Синең эшләпәң төшеп киткән иде. Без нинди йөзү нәрсә дип әйтгән без аны. Нинди нәрсәдә йөзеп бара дидек ул вакытта синең белән. Нәрсә дип атала ул әйбер. Нәрсә белән йөзеп кирдек диңгезгә? Әйдә. Әзерме? Күрсәт. Көтә бар. Хәтерлисең икән. Булды? Әйе. Лейсенге 3-нче балын бирәбез дә 2-ге 3 дигән исәп белән Лейсен җиңә. Әфәриннәр, рәхмәт сезгә бик зур. Әлегә уенда тапшырдык, уйнадык һәм мин урынына кайтам. Шундай кызык булды, рәхәтләнеп уйнадык. Әмма бер-берегезне әзрәк кенә элемтәсендә тикшердегез. Инде миңа калса әлеге уенны сез өйдә дә уйный аласыз. Кайту белән уйныйбыз. Күчәбез. Киләсе сорауга киттек. Парта исемле тапшыру. Әйме, синең әлеге тапшыруга килдең, кызың белән уйнадыгыз, бик күңелле булды. Мин әлеге тапшыруны рәхәтләнеп карадым шулай ук. Дуслар, сез дә карагыз. Обязательно. Әлеге тапшыруда сезнең исәп нинди иде икән? Соңгы исәп. Мин җиңелгәнем беләм. Әйдә исәпләрне карыйм. Соннарга күчик. 1-гә 11, 2-гә 12, 3-гә 13, 4-гә 14. Мин инде җиңелгәнемне түгел хәтерлим. Әйе. Таңсылның җаваплары бик күп булды, ләкин менә ничә булды микән? Ай-ай, беренчесе микән 2, 3. Дүртенчесенә барып җитмәбездер 14 сорауга. Әйдә 3-кә 13 булсын. Әйдә 3-кә 13 булсын, моторсан шулай гына. Сөйләбез. Һәм дәрәҗәне күрсәтәбез. Юк шул. Ой, 2-гә 12. Шулай дип уйламаган идеңме? әйткән идем бит, беренче, икенче, өченчеләрнең берсе дип. Әйе. Без дә шулай итеп, сине шулай дип сөйләсенең икәнеңне белеп, 2-гә куйдык инде җавапны. Күчәбез рәхәтләнеп, соңгы тапкыр дөреслеккә гамәлгә киттек. Нәрсә сөйләбез, дөреслекме, гамәлме? Әйдә дөреслеклек булсын. Дөреслеклек булсын, димме? Бик әйбәт, минем синең белән тагын бер уен уйнап аласым килә. Беләсеңме, нинди уен булыр ул? Мин сиңа сораулар бирәм хәзер. Стрём, норм. Стрём норм түгел. Башкасы. Һәм сиңа әлеге сорауларга дөрес түгел иттереп җавап бирергә кирәк булачак. Җавапларың дөрес Булмаска тиеш. Әйе, дөрес булмаска тиеш. Миңа калса бу бик кызык булыр. Киттек, беренче сорауга күчәбез. Синең исемең ничек? Булат. Бигәйбәт. Тукайның туган көне кайчан? 15 апрель. Бигәйбәт. Ну, апрель әле. Син эшеңдә нәрсә эшлисең? Бим. Шәп. Димме? Рәхәтләнеп. Тарту кеше нәрсәдә исәпләнә? Тарту кеше мәхәббәттә исәпләнсен. О, шәп.
Матур жауап болды. Бір күнде неше сағат? Бір күнде 48 болсын еді. Болсын еді, рахат болыр еді, рахат бүтін үлгір едік. Келді кетті деген фразаның тәржімесі нендей? Келді кетті. Ең бірінші башыма келген, бір жетер жетмес қонақ келген. Шылай болсын, ярар. Онсы дұрыс жауап болды көрмес мұнсы? Yok, sen bit ettin қонақ келе, қонақ кете дейді. Дұрыс. Ярай, алабыз. Жидені 6-ға тапқырласаң, неше бола? 55 мыслама. 55 болсын, бет. Ие. Мой ойыннан соң ненде ой келе? Мой ойыннан соң март келе. Шәп. Әлі берішмесең. Яшілігім шешмелері жүрі нешенші елда шықты? Ой, 80 болсын. 80 жылда? 80 жылда. Еш уақытта яшілігім шешмелері деп жылап жүргенсің. Менің есімім нешік? Сенің Лилия мәлі? Лилия. Шеп, Аллаға шүкір, міне шымды қызық ойын болды. Ура! Біз сенің білен тапшыру ақырына келіп жеттік. Рахат болды, шынықар рахат болды. Біз қазір әрбір қонағыбыздан сұрай, біз біздің еш буыныбызға нендей тілеклер айта алыр едігіз деп сенен де сұрай қалы. Рахмат, Айгүл, Лилия түгіл бітәрсен, Айгүл. Рахмат, шындап та көңілі шындай позитивный тапшырулар көбірек болсын. Еш буыныбызға енді біздің қызлар да қазір шул буынға жеттілер, әйме? Мен оларға тілер едім өз туған тілін көбірек үйренірге. Өз туған тіліңді көбірек сөйләшірге, жырлар, тыңларға. Қазір бетінде ол нендейдір біні трендлар нелер дейіп қорамасқа, өзіміздің тілдегі жырларына, бүтінсінде шиғырларына трендқа кірттерге бола. Мен өз балаларыма деген нәрсе айттырайым, шындай тілеклеріні телевизор қараушыларға да айтасы келе. Өз тілегізіне яратығыз, сақлағыз, келешек сіздің қолда. Нәқ шулай көңіллеріңізге, үйреклеріңізге, жанларыңызға май болып ятсын әлігі сөздер барысында кіріп қалсын. Енді біз тапшыру ақырына келіп жеттік. Менің сеңа бір кішкенегіне бір бөлегім бар. Міне шындай матур ғына бір кәнәфи, біз сенің білен кәнәфилерге отырып, матур әңгімелер алып бардық, сеңа әлігі бөлекіне бере, біз үйе қойтқайшынан рахатленіп, әлігі кәнәфиге қарап, біздің тапшырыбызны еске аларсың. Ой, рахмет. Достар, енді сіз біздің барлық социаль шілтерлері бізге yazылығыз, бізге комментарийлар yazығыз, енді әлбәтті лайклар қойығыз, біз барысын көріп барабыз. Келесі ұшырашыларға қадар, бізге бүгін шәп кіші, ұт кіші, рахат кіші Лейсен Ғимаева келді, һәм кетті. Сау болыңыз.